Безне Аллах хидаяткә күндергән, күңелләребезгә иман нурын иң зиннәтле нәрсә итеп урнаштырган Аллаһ Субхана ва Таалагә хәмд сана мактауларыбыз, Пәйгамбәрбез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва салламга күңелләребезнең түреннән чыккан салават шарифаларыбыз булса иде. Мөхтәрәм азиз кардәшләр, гысылланып, тахаратланып, бер Аллаһ Тааляның рәхмәтен өмет итәгән ният белән шушы Бәйтуллаһ күркәм, чиста, яқты, матур Аллаһның йортына килдек. Аллаһ Субхана ва Таала килүләребезне мубарак кылса иде. Рамазан айына санаулы көннәр калды. Аллаһ Таала шушы көннәрне сабырлык белән, амал гыйбадат белән, хәзерлек белән үткәрергә һәм дә шатлык белән каршы алып, Аллаһ Субхана ва Тааланың шушы зур бер бүләге, зур бер килә торган кунакны матур итеп каршы алырга һәм матур итеп узатырга Аллаһ Таала насыйп әйләсә иде. Сахабалар ярты ел алдан Раббым Шагбанга, Раҗабка ирешсәк иде, Рамазанны күрсәк иде, һәм дә ураза биткәннән соң Раббым кабул итсәң иде дип җылы-җылы дуга кыла торган булганнар. Әлхәмдүлиллаһ, бүгенге көндә дә без шатланып шушы Рамазан айларын каршы алабыз. Башка вакытны ясига намазы, анда бит 4 рәкъат фарыз, 2 рәкъат сөннәт, 3 рәкъат витр ваҗиб намазы укыйсы бар. Иң озын намаз дип кайберләребез күңелебездән үткәрә. Авыррак намаз шул ясига намазы. Минем бер ыныгым бар. Нет, я коротко буду читать. Кыскара укыйм ди. Ясигадан курка. Сабый бала. Шуны да белә. Ә монда 20 рәкъат намаз, таравих. Таравих дигән сүз рауаха юрауаху, рәхәтлек табу, наслаждаться. Рәхәтлек табу, ләззәт табу, гадит наслаждение, менә шушы ләззәт табып, рәхәтлек табып таравих намазларын укыйбыз. Кайбер мәчетләрдә кыска гына 8 рәкъат, кыска гына сүрәләр белән укып алалар да, кайберләре шукып алалар да, шуның белән сөенәләр, әлхәмдүлиллаһ. Ләкин юк, 8 түгел, 20 рәкъат. Кыска сүрәләр түгел, Бакарадан башлап Кул аъуду бираббин насқа кадәр 27 көн Кадир кичәсенә хәтлек басып торалар беренче сафта иң ихласлы булган Аллаһның бәндәләре. Рамазан айының беренче 10 көнендә, беренче 15 көнендә мәчетебез тулган була. Аннан соң инде кешеләр бераз әзәя. Мин аны үземә нәрсә әйтәм, бәлки башка мәчеткә киткәннәрдер. Бәлки кайбер кеше 8 рәкъатын гына укый да киткәндер. Ғажап түгел, 8 рәкъатын гына укыгыз да китегез. 8 рәкъатны укыгыз да, артка утырыгыз да, бераз су ичеп зикрдә утырыгыз. Арган булсагыз, ләкин ардырмый. Бу кыям намазлары, таравих намазлары һәм дә төнге намазлар бер кашанда ардырмый, бәлки киресенчә безгә көч бирә. Елына бер ай үзебезгә тақат җыябыз. Тақат дигән сүз бу гарәп сүзе. Әбиләребез кичкенә вакытта мин исемдә, улым, тақатым юк дип әйтә иде. Мин белмим нәрсә ул тақатым юк. Ул кешем юк дигән сүз, энергиям бетте дигән сүз. Менә шушы аккумуляторның зарядкасы бетсә, тақат, гарәп сүзе. Энергия, тақатым юк. Менә шушы бер айда без 11 айга җитәрлек тақат, ягъни үзебезгә энергия җыябыз. Фатазавваду фа инна хайра зади тақва диде Аллаһ Таала. Җирәк юлга барасыз, җирәк сәфәргә чыгасыз. Шушы җирәк сәфәргә чыккан вакытта үзегез белән алыгыз ризыклар, провизия, алыгыз үзегез белән әйберләр. Фа инна хайра зади тақва, иң зур ризык, иң зур, иң көчле провизия. Витамины иң күп булган, һәр вакыт авырлыктан җиңеллекләр бирә торган, нинди генә авырлыклар булса да сабырлык бирә торган провизия ул нәрсә? Фа инна хайра зади тақва, бу Аллаһдан курку, богобоязненность. Шуның өчен Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва салламга килеп сахабалар килеп, я Расулуллаһ, миңа насихат бир, миңа үгит насихат бир. Меня наставь на истинный путь, сделай мне проповедь дип сораган вакытта, Пәйгамбәрбез нәрсәдән башлады? Намаз укы, ураза тот, закат бир, тегеләй булай дип әйтмәде. Алар ширатта соңыннан иң беренчесе иттақиллах. Аллаһ Тәаләдән курка. Побойся Бога. Побойся Всевышнего. Менә шушы боязнь Всевышнего, ул нәрсә?
ул Аллаһ кушкан эшләрне эшләү, Аллаһ дигән нәрсәләрдән тыю. Менә килә Рамазан ае. Ничек аны каршы алабыз? Ничек аны үткәрәбез? Ничек аны затабыз? Менә безнең иманыбыздан. Менә шушы иман көчле булса, җиңел генә үткәрәбез дә кайгырып затабыз. Иманыбыз уртача булса, авырлык белән үткәрәбез дә сөенеп затабыз. Бетте, Аллаһка шөкер. Менә бетте ураза. Юк. Мөхтәрәм җәмәгать, киләсе уразага хәтта яши алабызмы, юкмы? Карагыз, күпме кешеләр шушы арада дөньядан үттеләр. Яшь кешеләр, шикәр шикелле, иман шикелле, агач шикелле шыкыртап торган кешеләр шорт иттеләр дә үлделәр. Кемдә анда җөрәк, кемдә авария, кем вертолеттан төште, кем самолетта шартлады. Алар ураза тота алмыйлар, бик тотырлар иде. Рабби лаула аххартани иля аҗалин карибин фаасаддак. Бәндәгә үлем бугазына гаргара дигән сүз, все, менә башка сөйләшә алмый, үлеме монда хәтлек җитте, гыргыр килә, менә шушы гаргара хәленә килгән вакытта бәндә әйтер икән: Рабби лаула. Раббым, о мой Господь дип әйтер икән. Элек Господь дип әйтмәде, Аллаһка ышанмады, намазын укымады, уразасын тотмады. А монда аңар хатын да кирәкми, врач та кирәкми, реаметолог та кирәкми, берсе дә кирәкми. Нәрсә ди? Рабби и Раббым. Лаула аххартани. Әгәр дә бер әз генә вакытта булса да кичектерсәң иде, если отсрочишь на какое-то короткое время, на 1 часмы, на 1 деньмы, на 1 неделюмы, әз генә булса да вакыт бир миңа, мөхләт бир миңа, әз генә булса да, дай возможность мне. Рабби лаула аххартани иля аҗалин карибин. Нәрсә ди? Фаасаддак. Садака бирер идем. Изгелек эшләр идем, изге бәндәләрдән булыр идем, намазын укыр идем, уразасы тотар идем, тигесем, и все прошедше. Юк, бетте, үтте хәзер ул. Аллаһ Тәала әйтә: "Валан юаххир Аллаһу". Әлбәттә, Аллаһ Тәала 1 минутны да, 1 секундны да кичектерми. Валлаһу хабирун бима таъмалун. Аллаһ Тәала без сезнең дөньяда нәрсә эшләгәнегезне белеп торучы, ул хәбәрдардыр. Без үзебезне беләбез шикелле. Знаем себя. Знаем, насколько мы греховные, насколько мы, извините, подлые. Но Всевышний больше нас знает, насколько мы. Но Всевышний знает, Он говорит: я знаю, что вы грешите ночью и днем, утром и вечером, но знайте, что я прощаю и ночью, и днем, и утром, и вечером. Менә шушы прощение, месяц прощения, сабырлык айы, мәгъфират айы, рәхмәт айы, Рамазан айы килеп җитә, мөхтәрәм газиз кардәшләрем. Каршы алыйк, хәзерләник шушы зур килә торган кунакка. Әгәр дә бер президент килсә, бер зур начальник килсә, алдын ала хәзерләнәбез, киемнәребезне, ризыкларыбызны, машиналарыбызны җуып куябыз, подъездларыбызны чистартабыз, нитәбез дә, итеге килә дә тиз-тиз генә карый да, все нормально, китә. А монда 1 айга безгә Аллаһ Субхана ва Тәала шушы үзенең рәхмәтен җибәрә, кадер кичәсен җибәрә. Бер изгелек эшләсәк, аны 10ннан да артыграк 700-гә кадәр изгелекне яза торган була. Бер гынах эшләсәк, гынахларыбызны гафу итә торган була. Шушы ай килеп җитә, җәмәгать, шуны каршы алыйк. Балаларыбызга шуны өйрәтик. Әле иншаллах хәзрәтләребез киләчәктә шушы киләчәк җомгаларны Рамазан ае турында сөйләрләр. Аллаһ Тәала инде шуларның тыңлап, ишетеп, нәрсә тәһарәтне боза, нәрсә уразаны боза, нәрсә намазны боза, менә шушындый әйберләрне яңа баштан искә төшереп, казалось бы, мы знаем, что портит пост, что портит тахарат, что портит намаз, казалось бы, знаем, но минимум раз в полгода, минимум раз в год надо на эти лекции к имамам ходить, напоминать себе, напоминать своим детям, что вот, оказывается, менә уразада тегәйбер бозмый. Берәүдән сораган идем, беләсеңме, нәрсә уразаны боза, нәрсә тәһарәтне боза? Хәзрәт, беләм, җиңел генә, нәрсә чыга, тәһарәтне боза, нәрсә керә, уразаны боза. Грамотно. Менә аның үзенең тонкостьлары да бар. Немножко отвлекусь. Бер танышым белән күрешергә туры килде. Миңа улыма ярарлык, бер 40 яшьлек бер таныш. Миңа сөйли шатлыгы белән: хәзрәт, менә 1-2 ел элек мин намазга бастым. Машалла, кыяфәте нурлы,
сақалы өскен, бик ақыллы, намазға қарай сөйлеген сайын, бисмилля, машалла, субханалла, ла илаха иллаллах. Мына шушы егет, Хазрат, я буду на русском говорить, потому что это полезно всем. Я начал вот уже больше 2 лет намаз читаю, на умру съездил, с хорошим хазратом на умре попал, он мне такие вещи хорошие рассказывал. И вот, но, к сожалению, у меня еще ни мама, ни папа пока намаз не читают. Вот. Я и так им говорю, из холодильника все выбросил. Как не приду, они уже меня ждут уже с таким осторожностью, со страхом меня ждут, пока я к ним приду. И начинаю, да. Ну, дальше что? Ну, вот, иногда мама приходит, у внуков увидеть, и это приходит, приносит мясо, и говорит, улам, халяль, зная о том, что ее сын читает намаз. Я сомневаюсь, Хазрат. А может, это не мхаля? Я говорю, дальше что? И дальше начал такие вещи рассказывать, что его ислам никому пользу не принес. Даже отношение к жене он изменил, но говорит, все, потом она встала на намаз. Но я чувствую, что она встала на намаз только из-за того, что боится меня и вот так, а не Аллаха. Но я слушал, у меня характер немножко такой, я уж, как говорится, уже дед, давати, дедушка, у меня уже у самого 15 внуков. И иногда надо путем убеждения воспитывать людей, но иногда, когда уже путем убеждения не получается, надо немножко пожестче сказать. Метам син кім болдың соң әлі сен? Жүнсіз. Әлі кешегіне намазға басқансың. Кешегіне намазға басқансың, кешегіне умраға басқансың. Өзіңнің ғазиз әнейіңе, өзіңнің отношениеңні, өзіңнің болған мұғамәләңні өзгерткенсің. Әтең білен қаты сөйлешесің. Әнең сеңа бишара, сеңа улыма деп ит алып келген, ашарға балаларыма деп бетіп келген, ол халал мы, харам мы деп шекленіп, аны ашамын деп тұрасың. Сен өзіңнің исламың білән, өзіңе хотыңа да, балаларыңа да, хатта әнейіңе де сен зарар кетіресің. Жуның білән динге де зарар кетіресің. Сен неге әлігіне өзің исламға бастым дейсің, неге шушы әнейіңні қаршысына басып, тізленіп, қолларын убеп, әне ғафует, әне мен шундай бақытлы болдым. Аллах Тағала мені шундай бақыт берді, мен исламға келдім, намаз оқи башладым. Әнем қиямет күнде аның үшін барыбыз үшін де жауап береміз. Әне мүмкін болса, әйда мені менен бірге намазға бас деп айтқаның болды ма? Жоқ, болмады. Хайуан екен сен айтмаған болсаң. И міне шулай айтып, мен ол баланы көз алдымда кетірдім де, өзімнің балам шекілі, өзімнің племяннигім шекілі қатырақ берген едім керегін. Бұл жылы Хазрат ғафу ет, мен не прав, мен ертеге барам да тізленіп әнеме міне шушы сөздерін айтам. Allah Teala Kur'an'da ayette ud'u ila sabili rabbika bil hikmeti vel mev'izatil haseneti ve cadilhum billetihi ahsen. Allah Teala'nın hak dinine, İslam dinine hikmet bilen, mudristçu bil hikmeti vel mev'izatil hasene kurkan vaaz bilen çakırığız. Atma sayın vaazlara gerek mi? Некоторые говорят, давай проповедь читай, проповедь. Не надо. Иногда проповедь, она наоборот отвращает кое-кого. Надо лекарства давать дозированно. Много соли не надо пересаливать, и много песка не надо. И совсем бессольно тоже не надо делать. Надо знать, когда что положить, когда сколько чего положить. Шуның үшін қайбірлеріміз исламға келелерді. Айтырсыңlar жәннат ашқышлары кісәдәміне. Как будто ключи от рая у них в кармане. Начинают всех налево-направо обучать. Узнали там сураты Ихлас, Куляуду бираббиль фаляк, валь асри узнали. И все, начинают всех распределять, кто джаннат, кто джаханнам. 23 года. Пейғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям 23 ел. Шуның унысы Мәдинеде, унысы Меккеде bir kelimenin la ilahe illallah Muhammed Resulullah kelimesini öğretken. İmanların nığık bulgandan sonra, когда укрепились в вере в исламе, тогда уже Аллах обязал намазом. Люди пили хамр, пьянствовали, те же арабы. Аллах 3 раза не спаслал аят про спиртное.
про то, что дурманит разум человека. Не сразу не сказал, те, кто пьет, все кафиры, не сказал. Поэтому вторым хадишлер хикмат кирак, мудрость нужна. И вот правильными доводами из Корана, из сунны пророка, саллиллаху алейхи, из истории пророка, саллиллаху алейхи вассалям, из истории сподвижников, рахматуллаху алейхим, надо рассказывать. А мама, она всегда остается мамой. Даже если она намаз не читает, даже она кушает харам, она твоя мама. Ты должен ее до конца просить, умолять, приносить подарки, просить, умолять и просить у Всевышнего за то, чтобы Аллах наставил на ее путь. И Аллах наставит на ее путь. Наставит, потому что дуа между родителями и детьми Аллах принимает всегда. И еще немножко повеселее вещь расскажу. Вчера звонит один знакомый. Это пусть как проповедь идет. Не думайте, что Хазрат вот в мимбаре рассказывает, потому что нам нужны обыкновенные вот такие простые вещи. То, что можно прийти и как анекдот иногда рассказываем своим друзьям, точно так же рассказать своим родственникам, жене, детям. И вот звонит один незнакомый номер в телефоне. Я один раз не взял, думал, наверное, спам, какие-то аферисты предлагают там банковские дела. Второй раз не взял, а потом чувствую, что там спам не написан, но взял трубку. Хазрат, сіз қашан жұмада боласыз? Өткен жұманы келген едім, сіз жоқ едіңіз. Мен балық бесесінде едім. Қашан келесіз? Мен келесі жұмада келем. Бәлки этот человек меня слушает сегодня. Мен білдім, бишбалта ол неде қылары түсеткен екен. Мен келем келесі жұмаға. Кел. Нәрсеге келесің? Менің қатыным келерге қошты. Жена сказала, давай ты иди на бишбалта намаз. А почему? Жена сказала, оказывается, Усман Хазрат защищает права женщин, жен. И вот один человек там послушал проповедь и к своей жене начал относиться по-другому, помягче, и поэтому хочу тоже это. Хайрукум ли ахли, ва анна хайрукум ли ахли. Пейгамбарымыз саллаллаху алейхи вассалям айтты, сіздің ең хайырлы бәндәләрегез, самые лучшие из вас, те, кто хорошо относится к своим женам, к своей семье. Не кому-то там, начальнику, директору, это понятно, начальник, директор, там он тебе платит, ты от него чем-то зависим. Нет, до начальника, до директора, до соседа, до брата, до дяди или тети, вот они с тобой живут. Это твои дети, это твоя жена, это твоя мама и папа, если у тебя есть такое большое счастье, они живы, и они живут рядом с тобой. Хайрукум ли ахлихи, ва анна хайрукум ли ахли. Вот. И я ему успел вот этот хадис сказать, и вот этим хадисом я закончу. И этот хадис все вы прекрасно знаете. Иставсу бинисаи хайран фа иннахунна хуликна мин дил'ин. فإن أعوج شيء من ضلع أعلاها فإن ذهبت تقيمها كسرتها استوصوا بالنساء خيرا أو كما قال. Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал, хорошо относитесь к своим женам. Хорошо относитесь к своим женам. فإنهن خلقن من ضلع, потому что женщины созданы из ребра Адама, алейхиссаляту вассалям. Из какого ребра? А'ляха, самого верхнего, самого кривого ребра. Да, кайдухунна азим, ихние хитрости мы до конца не можем раскусить. Да, понятно, и женщины, Аллах дал нам сколько знаний, 10% из них, одна у женщин, 9 у нас. Вот так мы гордимся. А иногда бывает наоборот. Вот. И кто-то, если постарается, вот это кривое ребро выпрямить, я сказал, я обязан, ты должна. Я сказал, я обязан, ты должна, давай, вот так будет так. Пророк сделал так, сахабалар сделали так, и я буду делать так. Пророк не делал так, сахабалар не делали так. Иногда мы сидим на кухне, ложка вон там, 3 метра надо встать и взять ложку, взять вилку, взять нож или принести хлеб. Алып келе ипине, алып келе қашықны. Тұрды ал қашықны, тұрды ал ипине. Ey rahmet maturum deyip,
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem o'zi timelerini tikkan. O'zi savgan kechasida sarıg'ini da o'zi savgan. Peygamberimiz kichkina idagi bo'lgan hajatlarni, ishlarini o'zi ishlagan. Nesesini olsa, biz allakim bo'ldik, soqolli bo'ldik da namoz o'qiy boshladik da, все должны плясать перед нами. Yo'q, jamoat. Mana shulay etsang, xotining seni yarata. Shulay etsang, ul seni matur etib zata ishga. Sen nega meni shunday qushroq нашар yuz bilan nega zotib qolding hali? Почему ты меня так провожаешь с таким кислым лицом? И точно так же встречаешь, потому что ты, смотри, какое отношение к тебе, такое она и будет отношение проявлять тебе, к ней. Поэтому, muhtaram aziz qardoshlarım, eng birinchi o'zimizga qaytdik. Biz ko'p narsani xotindan, tug'andan, direktordan, tigi dushmandan izlaymiz. Вот только он виноват, вот badbaxt. Onun için şulay bo'ldim. Ul gina meni quvib chiqardi. Shuning için oyog'im sindi, shuning için meni shulay bo'ldi. Yo'q, bir narsada. Butun narsa o'zi bizdan. Все от нас. Даже tayoq yata shunda sirtinib yig'ilsang da, falan badbaxt nega tayoqni qo'ydi dema. Nindi gunohshig'im bo'lgan ekan. Какие были грехи у меня, что Всевышний наказал вот этой палкой. Нинdigina menim namozda, urazada, ibodatda kimchiligim bo'lgan ekan. Alloh taolo nega meni shulay sini ekan deb o'zimizga qaytsak, o'zimizda izlasak, Alloh taolo butun ishimizni tegizlay turgan bo'lar. Payg'ambarimiz sallallohu sahobalar aytadigan bo'lganlar, agarda oting tebinsa, если даже конь твоя или лошадь пинается, и жена твоя тебя не слушается, не они виноваты, а ты виноват. Значит, ты что-то неправильно сделал. Shuning uchun o'zimizga qaytdik, o'zimizdan izlik, o'zimizdan izlasak, o'zimizdan topsak, boshqa kishilarda izlarga vaqt qolmay, основной tema qoldi kelasi jumada inshaalloh.